Кешеден күрмә ялгышны, иң элек үзең уйлан. Ул бит синең ялгышларың, буласы димәк булган. Киләчәккә алып барма, калсын алар үткәндә. Ялгышлары гыйбрәт булыр, киләчәкне көткәндә. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә. Бик күп тирән серләр ята Күңел түрендә эштә. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә. Бик күп тирән серләр ята күңел түрендә эштә. Үпкәләмәгез язмышка, ул язмыш бит синеке. Үткәннәрең киләчәгең түгел әллә кемнеке. Шашкын хисләргә юл бирмә, акыл үлчәвенә сал. Бик авырлык булганда да дөрестлек юлында кал. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә. Бик күп тирән серләр ята күңел түрендә эштә. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә. Бик күп тирән серләр ята күңел түрендә эштә. Һәрбер кылганнарың өчен иң элек син җаваплы. Бары тик бары үзеңнән эзле күрсен җавапны. Бер кайчан әйләнеп кайтмам җибәргән ялгышларга. Уңышсыз булган көнеңне сылтама язмышларга. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә. Бик күп тирән серләр ята күңел түрендә эштә. Үпкәләмәгез язмышка, үпкәләмәгез һич тә. Бик күп тирән серләр ята күңел түрендә эштә. Бик күп тирән серләр ята күңел түрендә эштә. Үпкәләмәгез язмышка,